Шоу-без тапшыруын мин, Ленар Гыйләҗев, башлап җибәрәм. Узган атнаның иң кайнар яңалыклары алдагы минутларда. Киттек! Узган ялларда Салават Фаткетдиновның улы Рөстәм чираттагы ярышында катнашты. РСКГның этабында ул беренче урынны яулады. Рөстәмне дә аның әти-әнисендә котлыйбыз. Рөстәмгә алдагы ярышларында да зур җиңүләр теләп калабыз. Кызларның йөрәген яулап алган, күпләребезнең яраткан җырчысы Ришат Тыкватуллинның берничә көннән мәхәббәт көтә күңел җырына яңа клипы чыгачак. Моның турында Ришат үзенең Instagram аккаунтында хәбәр итте. Түземсезлек белән премьераны көтеп, уңышлар теләп калабыз. Радик Юлиакшин Мәскәү Татарстан күпере дип аталган яшьләр форумында катнашкан өчен рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Татарстан Республикасының президенты Рөстәм Миңнеханов катнашуында әлеге форум 4нче тапкыр үткәрелә. Радик исә форумда катнашып, менә шундый бүләккә ия булды. Аны Татарстан Республикасының премьер-министры һәм республикабызның тулы хукуклы вәкиле Әхмәтшин Равил Калимуллович тәбрикләде. Раяз Фасыйховның да тиздән яңа клипын күрәчәкбез, дуслар. Инстаграмда ул клип төшерергә әзерләнәбез дип видеолар кертте. Без аның үзенә шалтыраттык. Клип өчен дип локация изап бирдек. Син оныттың микән әллә мине дип аталган җырга Алла бирсә яңа клип чыгачак дип сөйләде безгә җырчы. Ни әйтәсең инде, уңышлар һәм түземсезлек белән Раязның клипын көтеп калабыз. Күпләребезнең яраткан җырчысы Алсу Абелханова Байбулатның кызыклы сорауларына җавап бирде. Репортаж алдагы минутларда. Карыйбыз. Салют, дуслар! Тәрәз артында 21 гасыр яңа технологиялар керә. Кайберәүләр инде халык кулланышында бик тә популяр булып өлгерде. Сүзем бит гироскутер турында. Игътибар белән күзәтсәк, шәһәребезнең кайбер вәкилләре әлеге аппаратта, хәтта урамнар буйлап йөриләр. Без дә бүген әлеге транспортта йөрергә өйрәнербез. Сез дә бездән калышмагыз. Дуслар, бүгенге кунагыбыз популяр җырчы, күпләрнең яраткан җырчысы, Татарстанның ат казанган артисты Алсу Абелханова. Алсу ханым, хәерле көннәр, ничек хәлләрегез? Хәерле көннәр. Кайфлар бик әйбәт, чөнки бүген җылытты. Бүген менә шушы Казанка буенда йөреп була, уйнап була, менә монда волейбол уйныйлар, кызыналар, хәтта купальниклардан да йөриләр. Мин дә аның хәтле кыланмадым бүген, ләкин бик шат, чөнки кояш чыкты. Без бит сезнең белән бүген сөйләштек, гироскутерда йөреп караргаймы. Сезнең бераз гына опытыгыз бармы анда йөрергә? Ну, менә минем малай икенче җәй буе мине шушы гироскутерга бастырмакчы була. Мин инде әгәр дә булай итеп җибәрсәләр бара алам. Әлбәттә, егылмыйча гына. Но әллә нинди трюклар ясый алмыйм. Улыгыз ничек өйрәнде бу аппаратта? Алар вообще шок катырлык, ул басты да и китте. Всё, аны өйрәтергә дә кирәк булмады. Ул әллә нәрсәләр эшли, ниндидер выкрутасы. Үзләреннән үзләре өйрәнәләр, алар ничектер шундый балалар алар хәзер. Туалар да беләләр. Ну хәзер без күрербез, Алсу Абелханова ничек йөри микән әлеге транспортта безнең тамашачылар бушлай күрер. Эшләп карыйбызмы? Эшләп карыйбыз. Гомумән алганда гироскутер ничә километр сәгатенә ничә километр чабала? Ничә километр чаба алам икән белмим. Сколько километров улым разгоняется гироскутер? Где-то 30-40 километра, я. Менә сезнең максималь ерак йөргән арагыз һәм максималь җыган километрыгыз күпме булды? 5 километр, мин 5 километр белән йөрәчәкмен. Машинада мин бик зур скорость белән йөрим, ләкин монда гафу итегез. Нәрсә, эшләп карыйм? Әйдәгез монда хәзер карыйк әле ничегрәк микән? Менә дуслар, гироскутер да йөрү буенча дөнья чемпионатында һәм безнең беренче урында Алсу Абелханова, ничек хәлләрегез? Менә бу юлысы безнең финиш полосасы янында Алсу Абелханованың улы Солтан булды һәм Солтан беренче урында. Хәзер көтәбез әнисен гироскутер белән. Әйдәгез, күзәтик. Шоу-без. Ну менә сезнең гомумән йыгылганы булдымы шушы әйбердән? Йыгылган булмады, чөнки мин куркып кына йөрим. Безнең әтиебез гөмбердәп төште. Анда бит йыгылганда да алга түгел, артка йыгылырга кирәк. Аның үзенең кагыйдәләре бар. Без инерция буенча алга йыгылабыз да, ул таптап та китә. Шуңа күрә әлбәттә инде яшьләр алар бик тиз өйрәнәләр. Тугай шук дигәндәй.
Безнең өчен бу ниндидер транспорт әле пока авыр минем өчен. Менә кеше балагыз, кеше малайгыз Солтан йөри беләме бой бердә? Солтан йөргәне бар, ул аны кулдан тотып кына йөртә. Ну, ул менә шушы самокаты белән әле бара инде. Самокатаңа җитә инде, диме? Аңа җитә, ул самокатка аны нитеп тә тотып та булмый. Без монда чыгабыз. Кич мин чабырга чыгам, алар инде минем белән я велосипед алып, я гироскутер алып чыгалар, самокат белән. Кайчак мин үзем велосипед белән йөрим. Ну, менә шушы җирдә яшәүбез безнең өчен бик җайлы, чөнки Казанка буенда менә шулай йөреп була, спорт белән шөгыльләнеп була. Казанка дигәндә менә яр буена кадәр барыйк, андагы матурлыкны шулай ук төшереп кайтырбыз. Әйдәгез, шунда сөйләшербез. Менә дуслар, без инде мин йөреп карадым. Алса Белханова йөрде. Хәзер без килдек шунда яр буена. Һәм инде бераз гына сөйләшеп алыйк, серләшеп алыйк. Ничек хәлләрегез, Алсу ханым, гомумән алганда, ниләр белән шөгыльләнәсез әле соңгы арада? Ничек хәлләрегез дигәндә мин инде гел хәзер гадәттәгечә сырама хәлләремне дип әйтеп куям. Ләкин хәлләр әйбәт, Аллага шөкер, бүген көн җылытты, шуңа күрә кайфләр дә әйбәтләнде тагын да. Һәм инде сезнең белән күрешүгә бик шатмын. Гомумән алганда җәйгез ничек узып бара? Менә инде узды дип әйтсәң дә була инде, ничек узды? Беләсезме, җәй быел ниндидер бик актив булды. Ул ялга да шамаган, җәйгә дә шамаган, менә шундый суыклар булганга күрә микән, ниндидер динамика булганга күрә микән, гел ниндидер процесста үтте. Без бит инде сезонны ябабыз, шулай бит яз көнне. Һәм җәй көнне көч алабыз, ял итәбез, инде сентябрьдә яңадан сезон башлана. Бу җәйдә нигәдер гел ниндидер процесс булды. Һаман ниндидер чыгышлар, open air'лар, хәзер бит инде бик модный сүз, популяр сүз, әле open air чакыралар төрле төбәкләргә, төрле җирләргә. Инде Сабантуйга, Канадага да барып кайттым. Анда ике шәһәрдә Сабантуйда булдым, Монреаль белән Торонтода. Шунда татарлар белән күрешеп бик матур җирләр күреп кайттым. Дусларымны күреп кайттым. 20 ел күрешмәгән дусларым, шунда консерваториядә бергә укыган музыкантлар анда яшиләр. Инде без алар белән бик сөенешеп күрештек. Сәяхәтләр күп булды, яңа җырлар туды дип әйтсәк тә була. Аллага шөкер, менә шулай. Әзер без яңа сезонга. Менә иртә кич йөгергә чыгам дидегез. Бу дөресме? Дөрестән дә чыгасызмы? Бу дөрес, әлбәттә дөрес, чөнки фитнес клубка без кыш көнне йөрибез, җәйдә ничектер залларга йөрисе килми. Җылы чакта залга анда тирләп, көчеңне биреп йөрисе килми, ләкин формада булырга кирәк. Җәй көне саф һавадаймы? Саф һавада беренчедән, икенчедән мин бик яратам спорт белән шөгыльләнергә. Ул нинди спорт булса да, мин үземнең малайларымны алып чыгам, алар минем телохранительләр, чөнки мин йөгерәм гел кич, соң, 9-дан соң, 10-нан соң да була кайчак. Минем ирем инде кая гына йөгерәсең соң син? Кая гына барып кайтасың соң син дип. Әле балалар бергә бараймы сезнең? Шаярып кына куя, чөнки үзе ул яратмый андый спорт белән шөгыльләнергә. Шуңа күрә балалар берсе самокат белән, берсе велосипед яки гироскутер алалар да, мин инде йөгерәм, кайчак велосипед белән дә йөрим. Чашага хәтле барабыз һәм кире кайтабыз. Кайчак мин үзем сава буларак соң ятам, соң уянам. Инде иртән үземне әгәр дә уята алсам, инде иртә белән дә йөгерергә тырышамын. Менә яңа җырлар дип әйтә башлаган идегез бит бая. Ничек менә быел Алсу Белханованың җәйге хиты булыр микән? Яңа җырлар яздырдыгызмы? Җәй көннәрендә бит инде минем диңгезгә дигән җырым. Әз генә булса да татар. Диңгезгә. Мин ятладым. Без китәбез иркәм диңгезгә дигән җыр белән. Әз генә булса да ишеттереп алдык. Инде яңа сезонда минем бик зур планнар, бүтәнесен әйтеп бетерә алмыйм, аларны инде әкренләп белерсез дип уйлыйм. Һәм менә шушы планнардан берсен әйтеп үтә алам. Минем иң яраткан җырчыларымның берсе затлы җырчы, популяр җырчы һәм метр җырчы дип әйтик. Мин менә безнең эстрадада булган классик җырчыларны бик тә яратам һәм хөрмәт итәм. Менә без Идрис Газиев белән, Уфада яшәүче Идрис Абыгазиев белән бер сюрприз әзерлибез безнең тамашачыларыбызга. Бу сюрпризны без кашан күрәчәк, без кашан беләчәкбез? Иң беренче ул сюрприз сезгә килеп төшә. Алла бирсә, сезнең радиогызга, чөнки бер ничек тә сез булмый. Мин дә әлбәттә чакырсагыз, тапшыругызга да килеп китәр без бәлкем.
Күптөө сөйләштек. Озакламый димәк белерсез, шулаймы? Безнең җырыбыз инде әзер. Без инде очрашып та алдык, сөйләшеп та алдык, киңәшеп. Менә шушы җырны тәмле генә бизәп, пешереп кенә биштән чыгарып алып килергә генә сезгә. Димәк, без инде зарыгып көтәбез хәзер бу җырны. Менә яңа сезон килеп җитә бит индеме? Шушы яңа сезонда Солтан. Менә бит инде яңа сезон җитә, шулаймы? Шушы яңа сезонда планнарыгыз ниндирәк? Концертларыгыз булачак микән сезнең үзегезнең сольный? Сольный концертларга килгәндә, ансы сыр түгел, мин бит еш ясамыйм, елда ясамыйм, чөнки бик минем подход бераз икенчерәк үземнең концертларыма. Шуңа күрә булсын өчен генә ясыйсы килми, узган елны бит инде юбилейный концерт эшләрдек, 20 еллык иҗатыма багышланган. Инде быел әле мин әзер түгел, ләкин аның хәтле менә моңа хәтле 10 ел көткән идек. Ул концертыбызны аның хәтле көтмәбез дип уйлыйм инде. Димәк, ансы да әле алга таба якын киләчәктә булачак индеме? Менә инде хәзер бераз гына Instagram темасына кирип киттек. Хәзер бит инде заманасы шундый. Галәтә бит инде безнең артистларыбыз, җырчыларыбыз, йолдызлар барысы да исемнәрен язгач, ахырга таба official дип куялар бит индеме? Мәсәлән, анда Фирдус Тәмаев official, шулайрак, име? Сезнекендә шундый теге оригиналь Алсабулханова артист дигән. Әйе, бу ничек шулай микән? Чөнки Алсу Булханова Инстаграмын ваттылар бер вакыт. Минем әле инде Инстаграмда негрлар, шәрә хатыннар чыга башлады. Үземнең информация мин кирә алмый башладым үземнең битемә индеме. Шуңа күрә яңа исем алырга туры килде. Һәм инде Алсу Булхановага нәрсәдер истәргә кирәк булды. Алсу Булханова артист иттереп куйдык. Ә менә officiallар турында мин шухәтле отсталый микән беренче мәртәбә ишетәм. Беләсезме, әгәр дә теге бик күп фейк теге аккаунтлар барлыкка килә икән, мәсәлән, бу тамасыннар өчен official дип куясыз да, һәм инде анда кирип карап, подписчиклар саны буенча аңлап була. Бу инде чын аккаунт микән, юк микән икәнлеген. Шулай итергә булыр әле, Алла бирсен. Ну сезнеке бик оригиналь артист, анда бер кеше дә юк әле пока. Бәлки алга таба бу әйберне куллана башларлар. Миңа әйткәннәре бар, нишләп артист, инглишчә артист ул бит художник дигән сүз. Ләкин мин ул әйбергә игътибар итмәдем. Без барыбер артист беренчедән, икенчедән мин үземнең тормышымның художнигы да итеп саныйм үземне. Шуңа күрә аңа игътибар итәргә кирәк түгел. Иҗатымның художнигы, име? Просто аккаунт исеме Алсу Булханова артист. Менә подписчиклар турында сөйли башладым, анда шактый подписчикларыгыз да бар икән, име? Менә әле теге иске аккаунтыгызны күптән ваттылармы? Менә bir yıldan соң менә мин Instagramга кирдем, һәм bir yılдан соң ваттылар. Һәм мин Instagramда бик зак түгел. Мин аны кирәк түгелдер дип уйлаган идем. Бик соң гына килдем. Һәм беләсез ничек, бер мероприятиедә безнең алып баручыбыз Фарид Галимов әйтә: "Алсу, синең Instagram юкмы ни?" Әйтәм: "Юк, нәрсә кирәк ул миңа?" "Кит инде, ят түгелме сиңа? Син җырчы, сине беләләр, синең Instagramың юкмы ни?" Әйтәм: "Юк." Все бу әйбер нормальный түгел, мине бастырды, фотога төшерде, сразу регистрация ясады телефонымда, шу фотоны кертеп куйды. Мин әкрен генә нәрсәдер кирип карый башладым да, Instagram әлбәттә инде үзенә тартып алды әлбәттә. Димәк, подписчикларыгыз сезнең бик тиз арткан инде, менә анда шактый бит инде. Тиз дип башкаларга караганда әллә ни түгел инде, 50 меңгә якын. Әйе, бик яхшы. Менә бит инде хәзерге заманда шул подписчиклар ярдәмендә теге кайбер кибетләргә скидкалар бирәләр, име? Кайбер теге ашау алып киләләр бит инде бушка, мәсәлән, роллар, сушылар. Шушы мөмкинчелек белән кулланганыгыз бармы? Мин кулланган бар әйберләр белән миңа матур күлмәк бүләк иткәннәре бар. Аннарысың бик матур гына изделиялар бүләк иткәннәре бар инде шушы Instagramга куйганнан соң. Менә тырнаклар буядым, менә кирпекләремне үстердем, шунда дип әйтәсе килми, һәм мин андыйга ризалашмыйм. Һәм шулай ук яратмыйм, нидер менә мин шундый ризалашадым, миңа менә ашар өчен нәрсәдер куярга яратмыйм дип әйтик инде. Ну, матур әйберләр булса, бик тә сөенеп реклама ясарга мин каршы түгел. Шулай бит инде теге интернет булгач, Instagram булгач, аның төрле комментарийлар була. Теге уңай да, тискәре дә, менә тискәреләр булгалыймы? Әлбәттә булгалый. Алар Аллага шөкер күп түгел.
Чөнки мин бик күңелемә якын алам, бер-ике булса да, аннарысын коллегаларыма кирип карыйм, кайберләренә кирип карыйм, әйтәм, мискеннәр ничек түзәләр микән? Шул хәтле түземлеләр бар. Шул хәтле ниндидер сүзләр тауып матур җавап бирүчеләр бар. Алар инде әлбәттә мин алар өчен бик тә сөйнәм һәм молодцы. Үземдә күп булмаса да булгалый һәм алар ниндидер путсыз инде комментарийлар. Нәрсәгә булай бастың, нәрсәгә тегеләй бастың. Шундый комментарийлар булгалый. Чөнки без барыбыз да төрле, кешеләр төрле. Мин андый нәрсәгә беләсең ничек карыйм. Мин күз алдыма китерәм менә мондый комментарийны фотосыз, подписчиксыз булган комментарийларны мин күз алдыма китереп куям, әйтәм, бәлкем бу авыру кешедер. Бәлкем бу бик карт кешедер. Бәлкем бу бераз 10 яшьлек баладыр дип, шуңа күрә игътибар итмәскә тырышам. Бәлки ул сезнең берәренди теге сезнең дошман, сезнең көнләшүчегездер име? Бәлки таныш кешегездә теге ялган аккаунт ясаган да, бәлки язадыр шулай иттереп. Фотолары булмаганда, подписчиклары булмаганда шулай да уйлап куям. Әмма ләкин дошманнар дип уйлысы килми, чөнки мин уйлыйм, минем дошманнар юктыр дип. Дошманнар да көнләшүчеләр, име? Көнләшүчеләр дип әйтик инде. Бәлкем. Шулай ук бит әле сезнең җырларыгызга, клипларыгызга килгәндә бик матур Алмаз дигән җыр бар иде, име? Бу җыр каян килеп чыкты һәм инде шуның клипы турында да сөйләп җибәрегез. Ул бит алышмасам TMTV Production белән эшләгән иде, име? TMTV Production ярдәме белән без төшердек ул клипны, шулай ук узган җәйне. Һәм минем уйлавымча бик оригиналь клип килеп чыкты. Шулай яр буенда, су буенда, һавада. Һәм аны Алмаз дип җырлагач, берәр ниндидер алмазга багышлап җырлыйм икән дип тә сорап карыйлар. Инде минем бит инде Аязым дигән җырым да бар. Шулай бит. Шуңа күрә инде нинди егетләр микән алар дип сорап та карыйлар. Ләкин ул беркемгә дә багышланмаган. Шундый шигырь килеп чыккач, шундый җыр туды. Һәм Алмаз, ул беләсезме, монда ассоциация күбрәк, менә күңел түрендәге Алмаз, ул бит инде асылташ, шулай бит иң якын кеше дигән сүз. Шуңа күрә менә безнең тамашачылар инде үзләренең егетләренә, ирләренә, балаларына багышлап та сырыйлар, җырлаталар. Менә шуңа шундый җырга клип та төшерергә булдык һәм сезнең телеканалда ул клип күрсәтелә һәм бер ай барышында ул хит-парадта да ниндидер урыннар алып. Менә хәзер шушы безнең интервью сорауларынан бераз гына арынып алып, башка җиңелчә бәлки инде алар әлеге сораулар авыррак та булыр, шундый кечкенә генә рубрика уздырып алабыз. Хәзер шундыйрак сорау: Алсу Абелханова мәктәп программасын белә микән дип. Менә 5 кенә сорау бирәм. Ничә ел элек тәмамладыгыз мәктәпне? Сез минем яшемне белгертмәкче буласызмы? Алайса башкача сорыйк әле, ярар. Без сездән ничәнче яшьтә беренче класска кирдек сорайбыз. Бәлки сез теге 10 яшьтә кергәнсездер, бәлки 6 яшьтә кергәнсез. 20 Ну, ярар, булай әйтик. 10 елдан артыкмы? Артык инде әлбәттә. Шулай. Шулай дип уйдык. 15 елдан артык. Мин берәйберне дә хәтерләмим. Булышырбыз, яме? Булышырбыз. Менә 5 сорау. Менә мәсәлән, безнең җиргә иң якын йолдыз нинди? Я ай, я кояш. Әлбәттә, кояш. Менә бит белмисез дисез, беләсез әле, барысы да яхшы. Тагын бер сорау. Менә монсы дөресен әйткәндә авыр сорау. Ансын мин карамаган булсам, мин дә оныткан булырым, белмәгән булырым. Шулай да Аргентинаның баш каласы. Рио-де-Жанейро? Юк, алайрак түгел. Бразилияны кая. Аргентина. Менә мин үзем дә карап кына әйтәм, яме? Б. Байбулат дигәндәге Б. Юк, исемдә юк. Буэнос Айрес. Әлбәттә, Аргентинаның баш каласы. Икенче сорау. Безнең менә әле сез Солтаныгыз мәктәптә укыймы әле? Быел беренче. Алайса сез мәктәп программасын яңадан өйрәнәсез. Без бит инде менә әйтегез, Европаның үзәге кая урнашкан? Европаның үзәге
Менә бит мин Европаны гизеп чыктым вдоль и поперек, име, ә үзәге. Анда менә беләсең менә Дашо, Гдия дип сөйләшәләр. Хәтта аның флагында Западная менә. Украина. Менә әлбәттә. Так. Чираттагы сорау. Мәйданны кайсы нинди площадь дип әйтәм инде, нинди символ белән билгелиләр? Площадь Пи. Пи. Ансы периметр. Хәзер PS. Юк, PS. S. S. Монсы инде безнең география дәресеннән иң популяр, иң актуаль сорау. Җир йөзендә ничә материк бар? Ой, мин шундый акыллы 6 материк. Әлбәттә, менә әле белмим дигән була. Алсу Абелханова бүгенге имтиханны 5-кә бирдегез һәм Бишкә түгел. 4 плюсым. Яра, рәхмәт бик зур. Әле хәзер кичкенә улыгыз Солтан беренче класска мәктәпкә кергәч, өйрәнәчәксез барысында. Инде без тагын бер сезнең белән репортаж эшләгәндә ансында инде 5-легә 5 плюс белән бирерсез имтиханны. Мин төнне уятсалар да, наверное, бөтен формулаларны әйтеп бирермен. Шулай ук сезнең Instagram аккаунтыгыз буйлап сәяхәт иткәндә шундый бер тап булдым. Ниндидер бер Әпипә дигән проект турында. Име, шуның турында безгә сөйләп җибәрегез әле. Татар кино Әпипә дип исемләнгән комедия, мюзикл төшерде һәм без аны узган җәйне Әлмәткә барып төшкән идек. Анда бик күп артистлар катнашты. Мин, Зөләйлә Төркеме, Алсу Фәридә, Дилә Нигъмәтуллина, Алина Шәрипҗанова, Имамиева Гөлшат. Һәм инде барыбызга да таныш Тямай белән Элвин Грей төштеләр. Һәм инде Аллага шөкер, 1 ел үткәч, бик күп көч куелды ул кинога. 1 ел үткәч, 31 августта кинотеатр Мир залларында без шушы киноның премьерасын күрсәтәчәкбез. Барыгызны да көтеп калабыз. Бу фильм интернетта чыгачакмы? Чыгачак инде ул диме, качанрак чыгар микән? Интернетта чыкмастыр дип уйлыйм, чөнки бу фильмны Татарстанның барлык шәһәрләрендә, төбәкләрендә прокатта күрсәтеләр дип ышанам. 31 август көнне без әле барып карыйбыз, име, Мир кинотеатрына. Чакырабыз, әлбәттә. Менә хәзер сорыйсы килә, гаиләгез турында. Ничегрәк яшәп ятасыз, балаларыгыз, малайларыгыз әйбәт менә монда чабышып йөриләр, име, тормыш иптәшегез ни хәлләрдә? Тормыш иптәшем малайлар чабып йөргәч әйбәт хәлләрдә инде. Алар бәхетле булгач, сез бәхетле инде, име? Әлбәттә, мин инде сыр түгел, эш ир-егет, 2 ир-егет үстерәм, 3 ир-егет белән яшим дип әйтсәк тә була. Бәхетле әни дип әйтсәм дә була. Әмма ләкин инде шулай сыр түгел, кырыс булырга кирәк. Кырыс булырга туры килә, чөнки инде егетләр. Менә тегендә басып торган әйткән идегез, машинада тиз йөрим, гироскутерда бик тиз йөреп булмас дип. Менә машинада дөрестән дә ашыгып йөрисезме, тиз йөрисезме, ничегрәк ансында? Элек мин үзем дә шаккатам, шул хәтле кызу йөри идем. Уйламыйча, бик кызу, трассада йөрергә бик күп туры килде, чөнки беренчедән әниләргә атна сайын кайта идем Ульян шәһәренә. Һәм барыгыз да беләсез, инде 10 ел яшәргә туры килде. 2 шәһәр арасында Самара белән Казан 380 километр йөрергә туры килде. Шуңа күрә төрле вакытлар булды. Аллага шөкер, Ходай саклады. Әмма ләкин бик кызу йөри идем. Хәзер бер җиремә типсәләр дә арттырмыйм, әкрен генә салмак көйләр куеп, матур гына шәһәрдә дә, трассада 100-дән арттырмыйм. Шәһәрдә 100-дән арттырмыйсызмы? Трассада 100-дән арттырмыйм, шәһәрдә 40-60. Алга таба да хәвеф хәтәрсез йөрергә ясын шулай итеп, име? Менә инде безнең бит инде олы улыгыз ничәнче сыйныфта укый әле? Олы улыма 14 яшь тулды, ул безнең паспорт алды. Хәзер паспорт алгач инде ул уже полноправный член семьи, член общества, һәм инде үзен күрсәтә дә башлады. Вот. Аның тавышы да уже чыга башлады, нык итеп. Менә бит инде хәзер бер улыгыз мәктәптә укый, икенчесе инде хәзер быел керә. Укуга кирәк яраклар алдыгызмы әле? Менә бәләкәй малайыбызга әле безнең костюм алынмаган. Менә бу атнада алып куярбыз дип уйлыйм. Һәм бүтән әйберләре әзер. Үзе әзермесең, име? Портфель сайлап алды. Үзе психологик яктан әзер түгелдер дип уйлыйм. Чөнки ул әйтә, әни, анда куркыныч түгелме мәктәптә? Анда менә шулай буламы, тигеләй буламы дип сорап тора инде ул. Шуңа күрә психологик яктан ничек кенә ул аны үтәр белмим, ләкин без
булышырбыз да, һәм минем улым алайым да бит инде шунда мәктәптә була, һәм ул шулай ук аңа әз генә булышыр дип уйлыйм. Хәзер инде камерага карап, үзегезнең яраткан тамашачыларыгызга, Алсу Әбелханованың фанатларына рәхмәт сүзләрегезне белдерсәгез була, рәхим итегез. Яраткан, хөрмәтле, кадерле тамашачыларым, сез булганыгыз өчен мин сезгә зур рәхмәтләремне белдерәм. Һәм инде элемтәләребезне өзмик, гел күрешеп, бер-беребезне ишетешеп, тыңлап яшик. Менә шушы элемтә безнең ТМТV телеканалы булсын, еш кына. Һәм инде безнең концертларга килмичә калмагыз. Безнең җырларыбызны, инде минем җырларымны яратканыгыз өчен шулай ук зур рәхмәт. Һәм мин сезне яңа сезонда концертларыбызда көтеп калам. Яшәсен Татмус ТВ, яшәсен Татар җыры, яшәсен Алсу Әбелханованың иҗаты. Рәхмәт килгәнегез өчен һәм инде иҗади уңышлар телибез. Исәнлектә күрешергә язып. Сезгә дә уңышлар. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Һәм инде тапшырыбызның ахырында әйтеп куябыз, шоубыз без йолдызлар турында һәм инде Алсу Әбелханова турында да барысын да беләбез. Узган атнаның иң кызыклы яңалыклары шулар иде. Мин Ленар Гыйләҗев аларны сезгә җиткердем. Димәк, хәзер сау буларсам да буладыр. Пока.